Motorluq yenəşədəginə yürü. Alar bir-birsinin muzika dünyasında işratqan. Eytəsi sözləri, jitkirəsi, jırları bir bulğanalarını көрəsin. Birisi tuğdırma yaratsa, ikincisi telefondan başqa yaşaya almayıqən. Mənə şulay bir-birsini tuğullandırıb, motorluq şəşib yaşaytırğan əligi, dərdli, romantik, küylü par bugün aşıqdan aşıq əngəməgə də əzir. Sirləri naşarlar mı ikən? Əzir bilə biz rəhim edik. Brasserie restorаны sizning tantanаны матур итеп билгеләп үтәргә чакыра. Туйлар, туган көннәр, юбилейлар, чыгарылыш кичәсе теләсә кайсы бюджетка. Сайлау өчен 3 банкет залы. Тулырак 222 55 55 телефоны буенча. Исәмез, хөрмәтле тамашачылар. Бездә бүген татар эстрадасының ялгышмамын, иң дәртле, иң энергия чәчеп тора торган пары Алсу һәм Азат Фазлыевлар. Хәерле көн, мөхтәрәм кунакларыбыз. Исәнмесез. Исәнмесез. Без инде тормышта кимчелекләр дигән булабыз, өстенлекләр дигән булабыз. Әфән әйтә, һәрбер кимчелекләребез дә, өстенлекләребез дә ул ресурс, файда. Әгәр дә инде әйбәтләбрәк карарсаң, шул кимчелекләрне өстенлеккә дә әйләндереп куярга була икән дифән. Сез тормышта үз кимчелекләрегезне еш өстенлегегезгә әйләндерәсезме? Әйтегез әле. Кимчелекләргә килгәндә инде төрле вакыт була бит. Кимчелекләрнең безнең кайчандыр саклап калган вакыты бар. Безнең кимчелекләребезнең кайчандыр дөресрәк юлга җигелә торган вакытлар бар бит. Аны төрлечә авырлык китергән вакытлар да бар. Шуңа күрә төрле як була. Инде бар тик яхшыгына юрап яшәргә һәрбер кимчелекне. Чынлап та шулай булсын. Син Алсу ничегрәк? Мәктәптә кимчелек дигәне бүген сиңа ярдәм итә, бизнеста мисал өчен менә дигән уңышларга ирешеп килә Сәфәрин. Менә безнең бит инде һәрберебездә бардыр үҗәтлек, үзеңчә эшли торган, бит ул качакта бит инде сиңа яисә тормыш иптәшеңә комачалык итә торгандыр якын тирәләреңә. Менә бизнеста үзеңчә менә булдырганча тырышып эшләү менә уңышка китерә икән. Син менә бик дөрес сорау бирдең әле. Чынлап та, хәзер мин дә уйланып куйдым, кимчелек һәм өстенлекләр. Шулай да инде тормышны тотадыр хатын-кызлар. Син инде менә бүгенге көндә бизнеста да, сәхнәдә дә, Әфәрин ике ул да үстерәсез. Шулай да ничек хатын-кыз булып калырга? Чөнки бизнеста да ират вазыйфаларын үзеңә алырга туры килә. Азат белән әле җилкә терәп эшләсәгез дә барбер хатлаулыга туры килә бит. Ничек хатын-кыз булып калырга бүгенге хатын-кызга шу катлаулы дөньяда? Минем фикеремчә, нинде бисашка, гомумән нинде бисашка алназын икән, аны 100% яхшы итеп башкарга кирәк. Формула. Эштә эшне. Инде бит әле өйдә бар, бит өйдә балалар да бар, өйдәге эшләр дә бар, пешерергә дә кирәк. Но монда кайсыдыр як әзрәк кенә русча әйткәндә пострадать итәргә может. Зыян килә барбыр. Килергә мөмкин, ләкин biz инде уйладык та, бу моны хәл итәргә булдык. Бер якта зыян килмәсен өчен, мен аннан соң менә балалар белән дә үземнең мөнәсәбәтләрне бозмас өчен Азат кайттым. Мен әйттем, мен дәрес хәзерләп, бала белән кышкырышып утырга җыенмыйм. Мен алар белән дус булып каласым килә. Әйдә менә балаларына ярдәм итәргә бер апа алдык инде без бит. Ул үзе укытучы, балаларны да карый, тәрбияли дә. Шу хәтлек без аны белән дус, ул апа белән балалар бик нык ярата. Димәк инде дәрес хәзерләү өлешен без ул апага йөкләдек. Минемеш? Ул апага йөкләдек. Ул безнең балаларны дәресне хәзерләтә. Димәк инде күпмедер өлеше минем якка кала дигән сүз бит. Яра бишләре генә күбәйсен шунда. Бишлегә генә укыйлар, төртле бишлегә генә укыйлар. Менә Замлар бишләрне. шулай баланска туры китердек. Белмим, дөрес булырмы, дөрес булмасмы, киләчәк күрсәтер. Ләкин хәзерге вакытта менә тәрбиягә дә вакыт җитмәс иде дип уйлыйм инде. Бу апа белән без аны, ул да үзенең яхшы якларын бирә. Без дә инде балага бирәбез, тырышабыз. Әлегә Аллага шөкер балаларыбыз бик тәртипле, шулай үссеннәр. Без истәбәтәсем килә. Яхшы әтияне буласы килә. Буласы килә генәме? Юк, без инде яхшы әтияне. Менә миндә шулай. Һәр вакытта. Миндә шулай. Шулай, менә ул дөрес фикер, ул ничек әйтим, теге бизнес битендә бар безнең тормышыбызның киләчәге, балалар өчен барсы да эшләнә бит. Үзебез өчен, аларның тормышлары матур булсын өчен. Шуңа күрә кайсы җирдә бераз теге менә китек җирләрне икенче төрле каплап була. Әгәр дөрес итеп материал гына табарга кирәк. Ямау дөрес булсын. Ямау дөрес булсын. Шул вакытта монда да әйбәт була, бизнеста да әйбәт була. Бизнеска килгәндә эшләр буенча безнең Аллага шөкер бүлешенгән.
İkimiz de birebir kurabız eken birebirine sikirmiyoruz. Инде теге эштәнлеге механизмы бар. Бар, bizning endi ishlanilgan. Мин Азатка карыйм да, сиңа да карыйм инде алсу. Шундый оптимистик кешеләрсез. Вә дөньяда иң уңышлы кешеләрне оптимистлар диләр. Начар булганда да шушы вирус вакытында да әле барсы да яхшы була дип торганнар. Әлбәттә. Сез үзегезгә көнгә ничә мәртәбә мин булдырам дип әйтәсез. Һәм гомумән сез оптимистик кешеләрме, дуслар? Biz optimistlar biz ikimiz de o yaktan hemen aile kırgandan bile birinci günden yok. Biz iki birgelep jiktik. Birgelep barsında eriştik. Barlık mallarımız birge ortak işlep algan. Dege baylıktan köşüp kalgan eberler tugel. Şuna göre bizning Halal байлык. halal baylık. Әлбәттә. Biz bir kaşında korkmuyoruz bir nerseden de. Biz mine pandemiya başlanan vakitte da tuktap da kalaydık. Bütün birini anda panikaga berilip evet, lakin biz çıgı yolunu tababız. Иң ышанычлы тоткан кешеләр пандемия вакытында Фазлыевлар гаиләсе булды. Безнең социаль челтәрләрдән дә күзәттек. Бөтен эш югалып калды. Фазлыевлар гына югалмады. Çıgı yolunu izleyimiz her vakitte da Чөнкелкә бирергә Чөнкелкә ярамый, бирергә ярамый. Ярамый. energiyani yo'g'altirga yaramay. Нашар энергия ул организмда кишидә күбрәк кала, яхшы энергияга караганда. Шуңа күрә нашар энергияны булдырмыйча бары яхшы да гына булса, эшеңдә шулай. Ә менә үзгәртеп булмый торган язмыш кануннары бар алсу. Шулай да дөньяда үзгәртеп булмастайны үзгәртергә омтылып караганыгыз бармы? Мәгънәсе бармы аны гомумән? Ну, әлбәттә, әгәр дә син үзгәртергә мөмкинлек бар икән, син кулыңнан килгәнең бөтенесен дә эшләйсең. Ләкин язмыштан, ну, Аллаһ Тәгалә дигән, Аллаһ Тәгаләбез бар бит инде. Аннан узып булмый, менә мин шуны аңладым. Шулай дөрес әйтәсез. Андый вакытлар инде бездә дә булды. Кулдан килгәнчә эшләсәң, син әле ни булып каласың теге. Бар үзеңне тынычландырасың, мин бит тырыштым дип инде. Хак булып каласың дип әйтәм. Үзеңне ашап яшәмәс өчен бөтен әйбер эшләргә кирәк. Әгәр дә бер нәрсәдә барып чыкмый икән, укыгыз ниһаять инструкцияны. Сезнең өегездә тормыш инструкциясы бармы? Biz tırmış instruksiyası özümüz yazdık. Mındal bizning. Аның беренче кагыйдәсе нинди әйдәгез? Башыңны сөйләп китегез. Зурдыр инде ул, име? Туплангандыр инде ул бу еллардан бирле. Иң беренче башыбызда ой. Biz ikki birge. Biz ikki birge. Bizning bolalar бар. Ortaq эшләп таптык. Әтиәниләр. Бер кашан да булмый дип әйтергә ярамый. Миннән булмый дип әйтергә ярамый. Булмаса да булдырга тырышып карарга кирәк. Менә мин бөтен кешегә әйтәм, кай чакта булмый бит, белмим дигән сүзне вообще яратмыйм мин. Бездә бүген шушында очрашып утырабыз, шушы командабыз белән чынлап та булсынга утырабыз бит инде. Дөрес фикер бит. Булмый, сүз ул иң җайлы бер. Аннан соң шуны әйтеп җибәрәсең. Рәхәт булып китте, бөтенләй бер юкка чыга, эшлисе дә юк, ашыйсы да юк, барасы да юк, бер нәрсә кирәкми. Булмый. Ялкауның сүзе булмыймы? Әйе, ялкау да бар инде, ничектер ымтылышы булмаган кешеләр әйбит, алар теге булмыйны әйтеп куясың да әйткәнчә, тормышта үзгәрми бер нәрсә кирәкми. И аннан соң башка эшләрен килеп чыга икән, башка юллар килеп чыга икән, ансына да теге компьютерның памятына кирип калган кебек, шул кала булмый. И кеше шул тормышы белән, шул девиз белән дип әйтәсем килә. Булмый дигән девиз белән алга бара. Менә бу иң зур куркыныч дип саныйм. Бездә кунакта Татарстанның халык артисты Илсур Абитсафин булган иде. Һәм ул сезнең фикерегезгә туры килгән бер кызык гыйбарә әйтте. Кем эшләми, шул ялгышмый. Чынлап та тормышта еш хаталанырга туры килә. Бөек ачышлар да хаталангач кына ясала икән. Ә сез еш хаталанасызмы тормышта? Хата була инде, хата ул тормышын төзәтсәк тә яхшы булмас. Эштә дә, тормышта да хатасыз бер дә булса, ул аннан соң ничектер үсеш булмаячак дип уйлыйм. Чынлап та кем эшләми, шул ялгышмый бит. Әйе. Ул синең инде беренче ымтылышында юк дигән сүз, син беренче адымда ясамагансың дигән сүз. Белеп тормыйбыз бит беребездә. Шушы хаталарны төзәтә өйрәнеп бетәсең, камилләшеп бетәсең, мин шулай уйлыйм. Ни өчен менә алар кешеләр әйтә, шулай әйтмә, булай әйтмәгез, менә бу эшләсәгез дөрес була дип, алар инде тормышны күреп, шул хаталардан барып, менә теге бизнестагы да кебек әйбит, безнең арттан теге кешеләр килә, без аны өйрәтергә тиеш бит инде. Biz үзебез үткән хаталарны аларга эшләттермичә, әйбәт асфальт юлдан алып барабыз. Асфальт юлдан. Асфальт юлдан әйе. Без салабыз юлны, алар салынган юлдан бара. Вот тормышта кебек безнең әтиәниләр, алар юлны салганнар, булай эшләмә, монда ялгыш эшлисең булай дигәндә, алар инде димәк ул теге ул юлга басканнар ялгыш. Сезнең хатаның ачыш булып кую ихтималы бармы?
Килешәсезме, хатагыз ачыш була ала киләчәктә? Әлбәттә. Аны сен үзең аша үткәрмәсәң, ялгышын ашасын татымасаң, ул синең башыңа барып та җитмәй бит инде. Шунап торып, Бүген аны тәнкыйтьлиләр, киләчәктә ул синең ачышың. Шуны әлбәттә, әйтәсең. андай була. Менә минем бер бу фикерне әйтмичә калдырасым килми. Алсуда мен белән килешер. Әйдә, рәхим. Бик күп кешеләр хата ясый, һәрбер яңа ел көндә теләкләр телиләр. Минем шулай булса ярар, минем булай булса ярар. Кыш бабайга. Кыш бабайга табынып, аларга инде яшьләре дә бар. Безнең балаларда ышанмый, минем әйтәм, кай вакыт уйлап утырам мин. Ләкин кайбер олы кешеләр кыш бабайга ышанып, теләкләр теләп утыралар. Ул теләкләр 10 елда бара, 5 елда бара, шул бер ел теләк ел сайын үзгәрмәй бит. 20 елда узып китә ул теләкләргә шул ук теләк үзгәрми. Бу нәрсәне аңлата, менә куркып, миннән булмый дип утыру аркасында шуңа күрә менә кем генә булсак та тырышырга кирәк. Бер адым булса атлап карарга кирәк. Диңгезгә барып аягын суга тыкмыйча, мин диңгездә булдым дип әйтә алмый кеше. Шуны кебек. Әгәр син очратмасам, мин бәхетне бер кайчан да тапмас идем. Әгәр син очратмасам, таңнарымда матур булып атмас идем. Әгәр син очратмасам, мин бәхетне бер кайчан да тапмас идем. Әгәр син очратмасам, таңнарымда матур булып атмас идем. Әгәр син очратмасам, кемнәр мине шушы тикле сөяр иде. Әгәр син очратмасам, көннәр шулай минем өчен янар иде. Әгәр син очратмасам, мин бәхетне бер кайчан да тапмас идем. Әгәр син очратмасам, таңнарымда матур булып атмас идем. Әгәр син очратмасам, мин бәхетне бер кайчан да тапмас идем. Әгәр син очратмасам, таңнарымда матур булып атмас идем. Кешегә һәр вакыт дөньяда я вакыт җитми, я акча. Сезгә? Безгә вакыт төшү җитми. Булган шикер дип яшибез. Вакыт төшү җитми. Безгә вакыт җитми, без кай вакытта уйлыйча, тәүлектә анда 26 сәгать түгел икән тәүләп куябыз, әйбәт. Ләкин без тырышабыз, ул план бар безнең. План шул вакытта шунда булабыз. Теге алдан планлаштырабыз. Без елны да алдан планлаштырган мөмкинбез. Менә ул бит артист чыгып китә алмый гастрольгә, кайчан концерт буласын белмичә, елны планлаштырмыйча. Шулай бит нәкъ шул тормышта менимчә кеше планлаштырырга тиеш һәрбер көнен, һәрбер сәгатен, һәрбер минутын. Күп эшегезгә вакыт җитмичә каламы? Ну без инде өлгергә тырышабыз. Беләсезме? Икәү диген. Беләсезме, без бит икәү беренчедән, икенчедән минем шунда бер әйтә торган сүзем бар, без бит барыбер зур коллектив белән эшлибез инде. Мин аларга да һәр вакыт әйтәм. Әгәр дә син уңышка ирешәсең килә икән, син кешеләр эшләмәгәнне эшлә. Димәк инде син 1 сәгать иртәрәк тор, 1 сәгать соңрак ят. Ну кешедән 2 сәгатькә кимрәк йокла. Шул вакытта синең уңышың точно була дип. Бу кагыйдәсе була инде, мин ничек өлгерергә дигән. Безнең тамашачыларыбыз да тыңлый бит. Менә мин Безнең формула. бу безнең формула дип әйтсәк тә була. Уңыш формуласы. Әйе, менә мин монда Казанда бик күп танышларыбыз бар безнең, шунда япь-яшь булсалар да зур уңышка ирешкән, шунда зур эшләре барлыкка килгән, үз көчләре белән без бит алар беләбез, башында ничек иде дә хәзер ничек бит. Аларның шундый сүзләре, менә без ди иртәнге 5-тә торабыз ди. Әйбәт, иртәнге 5-тә торабыз көн сайын. Сыерлары бармыни савырга, юк хәр. Кемнең сыеры бар, кемнең Казанда торган сыерлары юк. Но без ди кеше торганчы ди, уже менә сәгать 7-дә торсак, кеше әйбәт 7-нче яртта торсак, кеше торганчы уже ни кадәр вакыт эчендә ни кадәр эш эшләргә өйрәнәбез ди. Беләсезме? Менә шушы сүз минем колакка керде. Бу бит чыннан да шулай. Без бит тормышта бер генә яшибез. Әйтергә мөмкиннәр безгә хәзер менә телевизор карап утыручылар. Ой, булар эшкә бирелгәннәр икән, беткәннәр икән дип. Юк, хәзер менә әзрәк кенә кыйммәтләр үзгәрде. Хәзер әгәр дә синең энергияң бар икән, әгәр дә синең барда яхшы бара икән, әгәр дә синең анда менә сиңа гел ялчыл утлар янып тора икән, син
әзрәк кенә үзеңне нитергә тиеш, кызулатырга тиеш димез, менә шушы вакыт бит ул иң кирәкле ресурс. Син бу ресурстан яхшы итеп файдаланырга тиеш. Аннан соң син уже 10 елдан, 20 елдан бу синең булмаска мөмкин. Шуңа күрә без бит бөтен эшләгәнебез балалар өчен, киләчәк өчен, яхшы яшәр өчен, рәхәт яшәр өчен. Безгә беребезгә дә 3 ел, 100 ел вакыт бирелмәгән. Шушы вакытны файдалы итеп үткәрә кирәк. Кадерен белеп, хәзер һәм бүген яши. Әйе. Син шундый тирән фикерләр әйттең, әйдә шушы шәйләр белән, пишмаклар белән бераз гына юып җибәреп фикерләрне рекламада карап узыйк әле рәхәтләнеп. Реклама. Реклама вакытында Фазлыевлар гаиләсе белән рәхәтләнеп көлешеп шәйләр ичеп алдык. Хәзер инде әңгәмәбезнең икенче өлешенә дә күчәбез. Күрше тавыгы күркә булып күренер ди безнең халык. Фазлыевлар күршенекеннән көнләшәме? Гомумән сезнең өчен көнләшү яхшы сыйфатмы? Сезгә хас гадәтме? Шул турыда бер-ике фикер әйтеп китегез әле. Көнләшү дигәндән инде ул без алай кешегә карап утырмыйбыз. Кеше нәрсә өчен алай вакыт уздырмыйбыз. Кеше нәрсә эшләр икән дип, кеше кая барган икән дип, кеше нәрсә ашаган икән дип әйбит. Без ул вакытны кирәклерәк җиргә сарыф итәргә. Чөнки әйтеп китте, безгә вакыт җитми. Вакыт җитми безгә. Булай иҗат буенча да карап барабыз әйбит. Караштырып торабыз. Ул битне ишетәсен. Бар без җырларда, телевизор ачсында күрәсең, әйбит клипларда күрәсен. Булай булар эшләмәсеннәр, булар безне уздыра күрмәсеннәр дигән әйбер юк. Чөнки һәрбер кешенең үз тамашачысы кай вакытта бөтенләй тамашачылар кисешмәскә мөмкин ул җырчы белән әйбит, ул артист белән. Безгә насыйбы, безгә тиешлесе бездән була. Без иҗат итәбез. Без иҗат итәбез, һәм иҗатны тагын да көчәйтәбез. Менә яши үзеңне тәрбияли аласың икән, бу бик зур үзеңнең җиңүең дип саныйм. Ул яшьрәк чакта бер төрле уйлыйсың әйбит, менә хәзерге вакытта фикер, теге вакыттагы фикер белән бөтенләй туры килмәскә мөмкин. Без менә яши шундый фикергә килдек, Азат белән безнең фикерләр килешә. Кешегә карап, әгәр дә аңа көнләшеп утырасың икән, синең начар энергия эшли башлый. Һәм ул сине бөтен эшләреңне тоткарлый, аңыңны томалый, һәм бөтенләй сине туктатып калдырырга мөмкин. Шуңа күрә мондай әйбердән азат буларга кирәк. Үзеңне яхшы волнага килеп, яхшы дулкынга килеп, Камилләшү ягына. Әйе. Менә молодцы дип карар кирәк, яхшы ни кирәк, молодцы. Син аңа карап, мәсәлән, ул күрше тавыгына дип әйтим инде, әйбит, күрше тавыгына карап, мин дә бит аны булдырам дип, тагын да яхшырак эшләргә мөмкин. То есть әйтәсем килә, начар энергияны җибәрергә ярамый, көнләшергә ул бик начар әйбер, көнләш. Иртә белән дөрес аяктан тормау да бөтен көнеңне бозырга мөмкин. Менә килешмичә мөмкин түгел шул. Менә кай вакыт шулай була, менә дөрес аяктан тормыйсың, ни эшләтәсең? Китә шул автобуста билет алудан ук башлана, теге берсе талашса, тәйек төшә автобуста да шул. Шуңа күрә начар энергетика менә ул ничек тә булса елмаеп бетерергә кирәк. Дөньяда уңыш елмаюга да урын бар. Сез еш уңыш елмаюга өмет итеп яшисезме? Уңыш елмаюга гына өмет итеп калган очраклар, вазгыятьләр буламы тормышта? Менә тормышта русча сүз белән әйткәндә фортуна удачи. Шул уңыш елмаю була инде булай бит. Ул кешенең тормышында берничә тапкыр булырга мөмкин. Безнең тормышта да бер 3-4 тапкыр менә без аны бу бит шып-шып менә шул дип әйтерлек мөмкин вакытлар булды. Без Аллаһ Тәгаләгә бик зур рәхмәтле, менә шушындай вакытлар белән тиешле кешеләр белән тиешле вакытта очрашу дигән әйбергә бик нык ышанам. Шундый вакытлар аркасында инде кешенең тормышы алга китә, но аңа өметләнеп яшәргә һич кенә дә ярамый. Бәлки син үзең кемгәдер уңышка елмаючы кеше булып торасыңдыр. Уңыш. Менә бу тапшыруда бөтенсен юкка гына түгел. Әйбит ачыктан ачык дип атала бу тапшыру. Бәлки кемнәрдер шу тапшыруны карап, үзләренең тормышларын үзгәртә. Без бик Бу уңыш. Бу уңыш әйбит. Чөнки син шушы тапшыру аша кемнеңдер тормышына икенче төрле якка үзгәрткәнсең, әйбит. Бу шулай уңыш. Менә Алсу әйткәнчә, тиешле җирдә тиешле кеше белән очрашуда уңыш китерә. Менә бу нәкъ шулай кебек. Карап сезне, тапшыруны карап, тиешле вакытта
kanalını açып қарап, шу тапшыруға ілігіп, тұрмышын өзгерту. Шулай оңышқа кіре. Мен бүгінгі күнде өзіме келгенде, мен бик теге рұшат, бик везучий кіші мен. Бик уңыш елмайышан. Бик оңыш елмайышан кіші мен. Шынап айтам, ең бірінші дегенде жеп алсу, бит. Теп уңышын сені. Теп уңышын чөнки нәрсе десек те ир кеше ул, ләкин ир кеше ул теге тормышны күбрәк хатын-кыз менә ирне ир иткәндә юк кына әйтмәгәннәр. Юл иткәндә хатын-кызлар. Рәхмәт аларга. Иң беренче аның өчен рәхмәт әйбит. Аннан соң балалар өчен менә тормышта килеп чыккан эшләр өчен һәрбер каяшандыр дөрес юлга бармаган җирдә туктатып калган чыккан уңышлар өчен менә мин бик везучий кеше. Төтә Ходаем күпсенә күрмәсен берүк. Худайга рәхмәтле. Аллага шөкер. Табиблар көзгегә карап һәр көнне үзеңне мактарга киңәш итә икән. Яхшы, кәефең күтәрелә. Бүген мин сезгә үзегезне мактап утырыгыз димим. Ачыктан-ачык көзгесендә бер-берегезне мактап карагыз әле. Менә Азат әле генә Асуны мактап узды инде. Асу син Азат турында нәрсә әйтерсең? Ничек мактарсың аны? Мактарлык әйбер булса. Шулаймы? Менә үзем юк, шунап дөресен әйткәндә, миңа мәсәлән тырышлык белән бирелде. Бүтән ömürдә дә укуда да, тормышта да тырышлык белән бирелде. Малай тир белән. Азатка шунап торып уңыш күбрәк елмая. Везуха белән русча әйткәндә. Ул везучий. Ходай менә шулай яраткан. Мен сиңа гел менә везет. Әйбәт бит инде ул. Әйбәт, яхшы. Тавышлы егет, шулай дим, әфәрин шулай итеп җырлый, бер караганда ул әлбәттә үзе дә иреште кебек миңа әле бүген син әйткәч кенә менә уңыш елмаючан икәнне белдем Азат. Оңыш ул килергә дә мөмкин, ләкин син уңышка атламаска Менә шулай шул. Ул ягы да бар бит. Ул уңыштырга мөмкин каршында. Миннән булмый дисең. Аллаһ Везет тамы, кто везет дигән бик яхшы рус мәкале бар. Ишеткәнегез бар. Кем тартып бара шуңа уңыш елмая. Нәкъ шулай. Бәлки Азат тартып баручыдыр. Нәкъ шулай. Шулай булса. Безнең тулыланып бара, мине аңа нәрсә әйтәсем килә. Ул молодец, шушы уңышны күрә белә. Вакытында ул аңа атлый белә, бу бит тоже зур уңыш. Зур уңыш бу. Зур уңыш алсу. Зур уңыш. Аны күрә белү һәм аңа рәхмәтле дә була белергә кирәк әле. Һәр бер мөнәсәбәттә дә сау сәламәт мөнәсәбәттә эш ирек булырга тиеш икән. Мәгълүмат иреге, аралашу иреге һәм хәрәкәт итү иреге. Сез бер-берегезгә әлеге ирекләрне тәкъдим итәсезме? Гомумән сез ирекле кешеләрме? Безнең алай бер-беребезгә булай әйтмә, тегеләй әйтмә дигән әйбер юк. Безнең уртак касса дип әйтәсем килә. Теге айырып тору дигән әйбер юк безнең. Ойда буламын инде, ул имем. Ишеткәнем бар. Мин аңламыйм, теге ирбаш, атын мыен дигән әйберне теге өстәл тиеп, алай дип отыру мин бөтенләй күз алдына китерә алмыйм, чөнки ул бит инде гаилә, мин баш дип хатын-кыз да кыл түгел. Әйбит, ир кеше дә теге андай дә булырга тиеш түгел. Барысы да уртак. Шуңа күрә безнең айырма әйберләр юк. Һәр беребез бәхет өчен яратылган. Ул бит инде теге бердән бу бала минеке, теге синеке дигән кебек. Алай буламы бит? Ул уртак балалар. Соң вакытта теге ничектер минем бер кая барасы кем ялсыз. Менә ничек икән? Шулай ди. Соң вакытта бөтенләй бер кая да барасым килми. Алсыз. Шул кадәр беркәнсез инде бер-берегезгә. Магнит кеше тартып Ничектер тора. күңел тынычлыгы минем белән йөри. Менә күңел тынычлыгы аның белән. Хәзер инде ул сиңа әниеңне дә алыштыра бит Азат. Тагын көчтә әйе, ул сиңа Хатын-кыз, әйе теге. бар хатын-кыз булып тора. Әйтәләр бит әле. Шуның өчен дә. Өйләнгәнче әниең булса, өйләнгәчтер әниең хатының дип. Шуның кебек, ничектер мин хәзер күбрәк теге гаиләдә күбрәк мин. Мин теге и кешесенә әйләнеп барам. Нинди рәхәт бит ул безнең әйебез. Бер кайда да булмас мондый рәхәтләр. Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым. Рәхмәтләрем яусыз сиңа рәхмәтләр. Нинди рәхәт бит ул безнең әйебез. Бер кайда да булмас мондый рәхәтләр. Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым. Рәхмәтләрем яусыз сиңа рәхмәтләр. Онытыла бөтен арыганың, кайтып кереп сине күрүгә. Бер-беребезне шулай күңелләр, ни арада сагынып элгәр
балаларыбыз безнең киләчәктә яшәячәк бит инде. Һәм бүгенге галимнәр әйтә, балаларыгызны шулай иттереп тәрбияләгез, аларга шундый белемнәр бирегез, алар киләчәктә белемсез дә үз урыннарын таба торган киләчәктә яшәсеннәр. Чынлап та сез бүген балаларыгызны нинди киләчәккә әзерлисез һәм үзегез бүген нинди киләчәккә әзерләнәсез? Киләчәк билгесез, иртәгә нәрсә булса да билгесез бит. Ләкин инде менә кичкенәдән авырлыкларга шыныктырып үстерсәң балаларны, алар инде теге үскәч югалып калмаячаклар. Хәзердән теге алсу күзлекләренә киертеп, гел генә позитив кына йөртергә дә ярамый. Баланы да әзрәк кенә күңелсез авырлыклары булырга тиеш. Шуның аша алар үскәч шыныккан шын җегетләр, кызлар булачаклар инде. Алар күрәләр хәзерге тормышта. Бу пандемияны да күрделәр бит инде, өйдә утыруын да күрделәр. Ничек инде шулай аңламыйлар. Алар да үзебез дә аңламадык. Менә бу кешенең дә бераз гына фикерен үзгәртте киләчәк турында, шу пандемия дигән сүз. Киләчәк дип ул үзебездән тора инде ул. Настройдан. Син нинди киләчәккә әзерләнәсең соң, Азат? Балаларыңны ниндигә әзерлисең? Без менә безгә балалар теге күбәй берне үзләре эшләсеннәр. Хәзердән бит үзләре эшләсеннәр. Мехрибанлы булсыннар. Мехрибанлы, без әлегә теге бәлки дөрес юлдан барабыздыр дип уйлыйбыз без. Ни өчен дигәндә, безнең бер генә теге мисал күрсәтәсем килә. Безнең улы малай безнең репетитор белән дә сөйләшмибез. Репетиторны үзе кили, үз вакытын кили, үзе әйтә, безгә шалтыратып әйтә, әти шуңа акча күчерегез репетиторга. Бу теге ничектер үзенең тормышын үзе килеп бару, үз вакытын үзе киләү дигән сүз бит. Без алар белә безнең булганны, кайсыяк булмаганны. Алар белә безнең бүгенге тормышка хәтле, без өйләнешкәннән бирле нинди тормышта барганны. Алар беләр безнең нинди кредитлар булган. Алар безнең барсын да белә. Алар үсәргә тиеш түгел, бу бит миңа барсын да кала дип түгел. Менә син укы, син дә эшлә. Без һәр вакыт сорыйбыз, үскәч кем булырга телисең. Үскәч кем булырга телисең. Бит аларның үз ниндидер уйлары булырга тиеш. Эшләргә дигән, үскәч бар эшләргә туры килә дигән уй булырга тиеш баланың. Кем дип җавап бирәләр бүгенге көндә? Кем буласылар? Кешедер беренче чиратта, әйеме? Кеше булсыннар. Бөтен ата-ана шулай дип бит инде. Безнең кичкенә малай бер нәрсә табын янында әзерләй башласаң, жүгереп килә. Мин дә турыйм әле, мин дә булгатыйм әле. Шундай менә кухня әйберләрен әйтәм, улым үскәч кем буласың? Шеф-повар. Шеф-повар булам ди. Булсын, бик әйбәт һөнәр. Тамагын тук була икән улым. Шуннан улым әйтәм, кем буласың тагын? Минем үскәч артист буласым килә ди. Әйтәм, менә күңелең эчендә рәхәт эш булачак икән ди. Алмагашына ерак төшмәyin, ул гафу итегез. Белмим, артист булып күп эшләп булармы белмим, ансысын вакыт күрсәтер инде. Ләкин бу бит күңел өчен эш бит. Шуннан инде тагын кем буласың килә, ул аның безнең хәзерге вакытта эшли торган безнең бизнеста да эшләсе килә. Беләсең, бала шуны белә. Мулыкта эшләсеннәр инде. Әтиәнне начар бетерләй алмый. Мулыкта. Мулыкның төрлесе була. Менә үзләре теләгән мулыкта яшәсеннәр. Бүген чынлап та бик күп фикер алыштык, рәхмәт. Тирән фикерләр чыкты. Между прочим, дип әйтәм, русча әйттереп. Афәрин. Шулай да инде күп сораулар яудырдык, инде сөйләштек тә бугай. Сез көтеп тә мин сезгә яудырмаган инде сорау калды, иптәшләр. Минемчә рәхәт булды. Рәхмәт. Ничектер Югары бәя. алайса гел теге иҗат турында гына сөйләшә бит, әмдә ничектер тирәнрәк мәгънәләргә дә кирип китеп, гел теге көлеп кенә утыра торгандай бер түгел бит. Шуңа күрәмәс өчен рәхәт. Үзебез дә теге тагы да уйланып киттек. Минем фикерем, кайвак җир йөзендә төрле кешеләр яшәй бит. Һәм телевизор экраннары артында да шундый төрле хәлләрдә, күңел халәтләре төрле хәлдә булган кешеләр утырадыр. Кай вакытта кешегә бер сүз җитә, бер фраза җитә, тормышын үзгәртергә. Бәлки кемдер безнең сүзне ишетеп алып, безнең фикерне ишетеп алып, карале бит, булар да гади авыл балалары. Менә аларның да авыр вакытлары булгандыр, төшенкелеккә бирелмәгәннәр бит. Нишләп миңа да шулай кебек, алар кебек эшләп карыйм әле дип, әгәр дә без кешегә әз генә, кичкенә генә русча әйткәндә талчок бирәбез икән, бу безнең өчен инде бик куанычлы булыр иде. Шул төртеп кенә җибәрү кирәк артыгына әз генә. Чынлап та кеше илһамланып китәргә. Иҗатында бераз әйтеп китик. Иҗатта эшләячәкбез. Без югалмаячакбыз бер җиргә дә. Тамашачыларыбыз тагын да күрешүләр насыйп булсын. Концертларда киләчәктә Алла берсә булыр бит. Бизнесында иҗатында бер юлы алып барачакбыз. Ишеттегезме, алар китмәячәкләр. Бер каяда. Без бик шунда булачакбыз. Тиздән яңа клипларында күрәсез, яңа җырларны ишетерсез.
bik köp sürprizler hazırlayız. Яңа программа hazırlayız sizin için. Рәхмәт бүгенге матур әңгәмә өчен. Киләсе очрашуларга кадәр. Үзегезгә рәхмәт бик зур. Особый французский стиль, шик, качество и абсолютное внимание к каждой детали одежды. Все это в Капораль. Более 15 лет Капораль шьет женскую, мужскую, казуальную и деним одежду для Европы, Азии и Индии. Теперь Капораль в России. Эксклюзивно представлен в Казани Молл по адресу Павлюхина, 91. Брассери рестораны сезнең тантананы матур итеп билгеләп үтәргә чакыра. Туйлар, туган көннәр, юбилейлар, чыгарылыш кичәсе теләсә кайсы бюджетка. Сайлау өчен 3 банкет залы. Буларак 222 55 55 телефоны буенча. Бер-берсен тапканнан бирле әлеге пар озын юл узды. Сәхнәдә дә үз урыннарын таптылар, бизнеста да яңалык эзләп алдылар. Әлбәттә инде сөйлисе сүзләре, җиткерәсе фикерләре дә җыелган. Без аны күрдек. Рәхмәт Алсу һәм Азат Фазлыевларга әлеге матур ачыктан-ачык әңгәмә өчен. Без аларны киләсе тапшыруларда көтәбез. Сезнең белән бүгенгә сау булашабыз. Рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Сау булыгыз.